Исмаил кызы Махмутова хөрмәтенә юллаган алдагы котлау хатында укып китәсем килә. Бу юлы аңа Зур Ширкли авылыннан барча дус туганнары язганнар. Безнең газиз кешебез тумышы белән Никулино станциясеннән 1956 елны гаиләдә 4нче бала булып якты дөньяга аваз салган ул. 1979 елны булачак тормыш иптәше Наилне очратып, олы сөю хисендә янып матур гаиләләрен коралар. Шул еллар эчендә олы бәхетләре булып 3 татлы балалары дөньяга килә. 1982 елдан алып Сара Зур Ширкли авылында пешекче булып эшли башлый. Аннары 1988 елдан алып 1994 елга кадәр яшь гаилә Рязанда яшәп, яшелчәләр склады җитәкчесе булып хезмәт итә. Әмма барыбер туган як үзенә тарта диләр. Шуңа да янәдән туган авылы мәктәбенә урнашып, шушында лаеклы ялга чыкканчы пешекче вазифаларын башкара. Алтын куллы, уңган һәм тырыш булган дустыбызны бар да бик яратып хөрмәт итәләр. Кызганычка каршы 2017 елда ул бик олы югалту кичерә. Ул да булса, таянышы, терәге булган гомерлек яры үлеп китә. Бала-оныклары һәр вакыт янәшәсендә булып, кайгысын җиңеп чыгарга ярдәм иттеләр. Бүген икендә кардәшебез сокланырлык гыйбадәтле гомер кичерә. Бала-оныклары белән бергә мәҗлесләр үткәреп, тирә-күршеләр белән бик тату булып, туганнарның кадерен белеп гомер кичерә. Кадерлебез, бу дөньяда иң кыйммәтле нәрсә ул кеше гомере. Артка борылып караган сайын узган гомер еллары, истәлекләре күз алдына килә. Узган еллар, үтелгән юллар заяга узмаганлыгы, гомер көзләренә кергәндә җимешләр инде өлгергәне, менә шуларны әкрен генә барлап кара әле синде. Киләчәктә дә авырмыйча, кеше кулына калмыйча, озын гомер итүеңне, балаларыңның, якыннарыңның игелеген күреп яшәргә язсын Ходай. Ныклы тазалык, озын гомер, ак бәхетләр белән мул картлыкта яшәргә телибез. Көзләр җиткән, гөлләр шингән, агачлар яфрак куя, суык кышны каршыларга җыена бөтен дөнья. Тик күңелдә бүген бәйрәм, юк сәбәп боегырга, киресенчә, туды сәбәп бергәләп җыелырга. Бергәләп күңел ачырга, җырлап биеп алырга, онытып көзге хисләрне күңел ачып калырга. Бүген синең туган көнең, син дөньяга килгән көн. Моңсу көндә бәйрәм ясап ничек туа белгәнсең? Көзен яуган ләйсән яңгыр, көзен аткан шәшәк син. Ям истәп тормышыбызга дөньяга нур сибәсең. Котлы булсын юбилеең, күтәренке күңел белән үтсен калган гомерең. Кадерле Сара Исмаиловна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз юллаган алдагы җырда бүләк булып яңгырасын. Кабул итеп алыгыз.